Лилиянең ятса, торса, теләгән теләкләре әни, әни кешеләр балага теләк теләргә тиеш. Ул менә тугач та аңарга ни салып куйган, э, информация. Ул тугач та әйттем ди, бу кызымны әле минем күрерсез әле. Ул зур кеше булачак. Аны барсы да күрергә зар-интизар булып торачаклар. Аны көтеп торачаклар э, бөтен җирдә дип. Ул аны шул хәтле чын йөрәге белән димәк әйткән. Менә әни кешенең теләге кабул була. Сез, димәк, Гөлназ бәләкәй чакта ук шушындый үзегездә тоемлау сиздегезмени күңелегездә, Лилия апа? Тоемлау сиздем. Э, ул, беләсезме, ничек була? Әни кеше аны сизә бит. Әни кеше сизә, Гөлназ тугач та тулган айга карап шушы теләкләремне теләдем. Тулган матур ай иде, җәй көне, матур җәй көнне, эссе көнне. Менә шушы балам, Аллаһы бирса, бөтен кешегә шатлык китерәчәк дип теләдем. Шушы баламны бер күрергә зар интизар булган кешеләр дә булыр дип теләдем. Бәхетле киләчәк, бәхетле тормыш теләдем мин аңа.